тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 25 яшьлек юбилейлы туган көнен һәм шул ук вакытта изге никах көнендә Яңа Терешка авылында туып үскән гүзәл кыз бала Күзяева Лилия Ирек кызы каршылый. Ынтылмаслык икеләтә гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әтисе Ирек, әнисе Наилә, абысы Фәрит, тормыш иптәше Рузия, кайнатасы Марат, кайнанасы Гөлфия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балабыз, сөйүкле кызыбыз 25 ел элек якты дөньяга аваз салып, гаиләбезнең олы бизәге, сөенече һәм юанычына әйләнде. Мәктәпне тәмамлап, үз теләге буенча киң күңелле балабыз шәфкать туташы булырга хыялланып, медицина көллиятенә укырга кирде. Кулына дипломын алган яшь белгеч шунда ук үз хезмәт юлында башлап җибәрде. Үз юлында яраткан кешесен очратуына да без бик шат. Бүген бәйрәме көнендә Аллаһ Тәгалә әмере буенча аларга никах укыла. Русланыбыз да үзе сыман бик сабыр, акыллы, тыйнак, булдыклы ир атка охшаган. Шушы охшашлык сезне өзелмәслек мәхәббәт җибе белән бәйләсен. Без сезне бик яратабыз. Ике яклап әти-әниләрегезне дә камап, тигез күреп яшәгез. Һәр вакыт кунакка да килүегезне көтеп калабыз. Кадерле балакайларыбыз, сөйүкле сеңелебез, рөхсәт итегез сезне ихластан шушындай матур бәйрәмнәрегез белән котларга. Дөньяның ис китмәле, сәер һәм серле күренешләре бар. Ходай башта утны яраткан ди, нинди дәһшәтле утны да су сүндерә. Менә ут суларны кичкән ир-егетнең йөрәген хатын-кыз елмаюы гына эретә аладыр. Ике кайын янәшә үссә, яфраклары гел шавылаша. Ике шибәр бергә килсә, сандугачлар кебек сайраша. Сезгә гомере буе сандугачтай сайрашып, күгәрчендә гөрләшеп, бер-берегезне куандырып, бер-берегезгә көндә бәхет, елмаю бүләк итеп гомер кичерергә язсын. Әйләнә кояш, һай әйләнә, тукталмасын сезнең кояшта. Никахыгыз имин булсын, җанда булган хис-тойгылар сүрелмәсен бер кайчакта. Бүген сезнең истәлекле, иң бәхетле көнегез. Никах туе кичәгезнең кадерләрен белегез. Хак Тәгалә очраштырып бер иткән юлыгызны. Парбалдаклар бүләк итеп бәйләгән кулыгызны. Сез бүгеннән җитәкләшеп атлыйсыз бер сукмактан. Сезне котлап матур сүзләр явалар төрле яктан. Берәү тели ак бәхетләр, кемдер тели исәнлек, без телибез сөю хисен, бар гомергә җитәрлек. Бәллүр төсле сөю хисен икәү бергә саклагыз. Гел дә кояш булып тормас, җил давылдан яклагыз. Алда әле туйлар бик күп, бар көмеше, алтыны, якут туйларгаcha җитсен мәхәббәтнең ялкыны. Шул ялкынның учагында җылынсын таныш, белеш, туйга килгән һәр кешегә күпсен мишексын өлеш. Шулай яшәгәндә генә яшәү күңелле булыр, икәү корган гаиләгез шатлык бәхеткә тулыр. Тырышлык телик кияүгә, әкәләшкә сабырлык, терәк булып яшәү өчен уртак телне табырлык. Һаман шулай бүгенгедәй шат булсын күңелегез. Бездән сезгә иң зур теләк бәхеткә күмелегез. Хөрмәтле Лилия һәм Руслан, никах көнегез мубарәк булсын. Юбилей тантанагызда мәңге онытылмаслык булып узсын. Бәхетле булыгыз, якыннарыгыз сайлаган алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз.